4 ноябрь көнне Халыклар бердәмлеге көненә багышланган Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә безнең йортыбыз Татарстан Республика күләм этно-мәдәни фестиваленең гала концерты узды. Это такая уникальная возможность. Бүген республиканың төп сәхнәсендә иң яхшы иҗади коллективлар чыгыш ясый. Аның төп максаты халкыбызның гореф-гадәтләрен саклау, тел һәм мәдәниятне үстерү. Быел 7 сайлап алу зонасында Татарстан районнарында һәм шәһәрләрендә 420 концерт номеры белән дистәләр милләтләрнең җыр, хореография һәм инструменталь традицияләрен тәкъдим итүче 3000-нән артык кеше катнашты. Каждым годом количество участников растет. Әлеге фестивальдә катнашучылар саны елдан-ел арта, ә иң мөһиме бу бәйрәмгә кагылышлы аудитория да көчәя. Әлеге чарада Кукмара районыннан халык ансамбльләре дә катнашты. Людмила Галимьянова быел Республика Фин-Угор халыклары фестивалендә җиңүче булды. Коллективка Татарстан Республикасы президенты исеменнән матди-техник базаны ныгыту һәм сәхнә костюмнары тегү өчен сертификат тапшырылды. Мы шли к этой награде очень долго. Без бу җиңүгә бик озак килдек. Кукмара районы җитәкчелегенә һәм Татарстан Республикасы президентына халыклар бердәмлеге көнендә хезмәтебез өчен шундый югары бәя алуыбызга рәхмәт белдерәбез. Фестивальнең сайлап алу турлары нәтиҗәләре буенча безнең йортыбыз Татарстан Россия гала концертында катнашу өчен 70-тән артык милләт вәкилләрен чагылдыручы 900-дән артык кеше катнашты. Сначала мы выступили. Арча шәһәрендә узган зональ турда үзебезнең Удмурт халык биюе белән чыгыш ясадык һәм лауреат исеменә лаек булдык. Россия Федерациясының махсус вәкиле Рамазан Абдуллатипов Татарстан халыклары бердәмлегенең нигезенә төрле халыкларның мәдәнияте, гореф-гадәтләре, фольклоры салынуын билгеләп үтте. Халыклар бердәмлеге көнен булай гына бәйрәм итәсе түгел, әчен чынлап берләшеп, бар көчебез, ныклыгыбызны туплап, илебезне сакларга юнәлтергә тиешбез. Безнең йортыбыз Татарстан Республика күләм этно-мәдәни фестивале 2012 елдан халыкларның бердәмлеген ныгыту һәм рухи яктан баету өчен уздырыла. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.